Покажите, пожалуйста, документацию. Янгын чыгуны күзәтү бүлеге полиция хезмәткәрләре белән берлектә яңа ел алдыннан пиротехник продукция сатылучы сәүдә нокталарын тикшерде. Район үзәгендә шундый 2 кибет бар. Һәрберсендә документларны һәм кирәкле сертификатларның булуын карадылар. Также инструктаж, естественно, каждому покупателю, как пользоваться, где... Һәр сатып алучыга ничек кайда куллану турында әйтәбез. 18 яшь тулмаган кешеләргә сатмыйбыз, паспорт сорыйбыз. Пиротехник продукция сатучыларга янгын сүндерү җайланмасын ничек кулланырга икәнен дә күрсәттеләр. Держите под нижнюю ручку, переносите место пожара, рывком удаляете стопорное кольцо, верхняя ручка становится подвижной, направляете в основание горения, нажимаете и тушите. Салют яки фейерверк җибәрер өчен 2 мәйданчык каралган. Бу Питрәчкә кергән вакытта кала торган вертолет мәйданчыгы һәм ипподром. Полиция белән берлектә рейдлар бәйрәм көннәрендә дә үтәчәк. Совместно с полицией организованы рейды по выявлению граждан. Полиция белән берлектә рейдлар оештырылган. Без рөхсәт ителмәгән урыннарда салют җибәрелүчеләрне барлаячакбыз. Мондый очракта питрәчләр җаваплылыкка тартылачаклар. Штрафлар да каралган. Шулай ук янгын чыгуны күзәтү бүлеге питрәчләргә петарды һәм фейерверкларны кулланыр алдыннан инструкция белән танышырга киңәш итәләр. Бәйрәмнәр күңелсез очраклар белән тамамланмасын өчен.